Татарстан журналистлар бірлігіне яңа рейс сайланды. Бірлікнің 19-ші съезді тағын нинди вақиғалар белән истә калыр. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Венера Әйтова, исәнмесез? Журналистлар бірлігінің 19-ші съездында бірлікнің рейсі Римма Ратникова вазифасынан кетуін білдірді. Ол бірлік білән 95-ші елдан берлі жетекшілік еткен һәм хәзір оның урынына Татарстан Дәүләт Советы депутаты Яңа Гасыр телекомпаниясы генераль директоры Ришат Юнус улы Әминов сайланды. Һәм без әлбәттә Яңа Гасыр телеканалы исеменнән дә аны чын күңелдән котлыйбыз, уңышлар телибез. Асия ханым, бүген сез нинди хис-тойгылар белән кайтып киттегез? Мен һәр вакыт хисләргә бик бай ханым инде. Хисләр миндә һәр вакыт давыллы була. Бүгенге съезд мин берничә съездда катнашкан кеше, журналистика хезмәте стажым 47 ел, әгъзалык стажым шулай ук кимендә бер 35-40 елдыр, 35 ел бар инде. Төгәл генә әйтә алмыйм. Элекке заманда ничек иде? Без эшкә кергәнбез икән. Пенсиягә киткәнче эшли Ола икәнебезне белә идек, үзебез китмәсәк. Хәзер алай түгел, контракт төзелә ярты елга, 1 елга. Аннан соң ничек булачак? Шуңа күрә журналистикага ирләр бик атлыгып килми, чөнки алар җаваплы, аларның өстендә гаилә, балалары. Һәм ул әйбәт хезмәт хакы алырга тиеш. Журналистларның бит хезмәт хакы да менә бездә һәр вакыт укытучыларны, табибларны якларга кирәшәләр. Ай, түбән аларның хезмәт хаклары дип. Шәһәр читенә чыксаң, бөтен коттеджлар табибларны кабит җәмәгать. Журналистлар бик коттедж төземиләр. Әлеге мәсьәлә шулай күтәрелде. Әлеге съездда шулай бит әйтелде дип әйтегендә. Күтәрелде. Барыбер Фәйләфән, сез нинди хис-тойгылар белән кайтып киттегез? Менә Асия ханым белән килешәм мин, әлбәттә, ләкин журналистикага килгәндә аның никадәр катлаулы, авыр һөнәр икәнлеген дә истә тора кирәк. Һәм менә Асия ханым әйткән, менә шушы килешү төзүләр, алар барысы да әлбәттә дәүләт структурасында эшләгән журналистларга кагыла. Әгәр инде менә шәхси газетларга килсәк, һәм аларның әле беренчедән әйтсәк, иң зур тиражлары, алар мохтаҗ түгел, әмма дәүләтнең ярдәменә дә, аларның укучылары бар, аларның конкуренциягә алар каршы торалар, һәм аларның менә 3 айлыгында контракты юк аларның. Аларда бар тик үзеңне яхшы итеп журналистик күрсәтергә кирәк, һәм укучыларның абруен, ничек дип әйтим, ихтыяҗын канәгатьләндерергә кирәк. Аларга нинди продукт кирәк, шундый продукт язарга кирәк. Менә шул очракта ниндидер каршылыклар, журналист өчен авырлыклар булмаска да мөмкин. Менә әгәр инде ул шул этапларны үтеп, үзенчен мәгънәсендә профессиональ журналист буларак күрсәтсә. Ләкин алар да бит хуҗадан бәйле, аларның профсоюзлары юк, мине яклагыз дип барга. Бу чыннан да бу хәзерге вакытта базар мөнәсәбәтләрендә күп җирләргә, күп өлкәләргә кагыладыр инде, Асия ханым, шулай бит. Базар мөнәсәбәтләре, Венера, минем уйлавымча, тагын бер шундый проблема китереп чыгара. Асия апаның фикерен куәтләп әйтәсем килә. Бүгенге көндә менә журналистика килгән кеше конкурентлылыкка сәләтле булырга тиеш. Димәк, ул әле тагын шушы үзенең профессиональ һөнәреннән тыш, әле ул фотографта, әле социологта тагын кемдер дә булырга тиеш. Замана шуны таләп итә. Журналистика хәзер кем биргән? Бухгалтер, табиб булырга тиеш. Ләкин 50 яшькә җиткәндә кабат белем ала алмый, ул кабат диплом ала алмый. Анысы дөрес, мин анысы белән килешәм. Менә бүгенге көндә дә хәтта телевидениедә да шундай әйбер белән очрашабыз, Асия ханым. Мәсәлән, редактор, без телевизион редактор, һәм шундый фикерләр бар. Бәлки монтажларга өйрәнерсез, тапшыруны кисәргә, бәлки сез өйрәнерсез теге эшне, бәлки ассистент эшен. Мин һәр вакыт тотарга өйрәнерсез, име? Менә мин шуңа каршы. Мин редактор, мин иҗади эш эшлим. Техник эшләрне зинһар миңа кирәк түгел. Мин аны эшләргә булсам, техникумга укырга кергән булыр идем дип барам. Илдар абый, шул кадәр әйтер сүзегез күп. Ни өчен соң сез журналистлар берлегендә түгел? Ни өчен сез анда бармадыгыз? Шуны әйтсәгез. Менә гаҗәп инде шаклар катам инде чакыручы да булмады, әйдә кил дип әйтүче дә булмады. Мин аннары үзем дә йөрмәдем. Мине алыгыз әле, мин анда керим әле дип, һәм гомумән союз нәрсә белән шөгыльләнәдер, мин аны белмим дә әлегә кадәр. Әлбәттә, союз бар, яши, аның эшләгән эшләре дә бар. Мәсәлән, яхшы эшләреннән нәрсә әйтә алам? Конкурслар үткәрәләр. Журналистлар арасында, хәтта Россия күләмендә яхшы фотографлар арасында, журналистлар арасында менә шундый яхшы конкурслар исемнәрен санап тормыйм. Анда балалар арасында да хишиксез әлбәттә. Аларда җиңел урыннар яулый, бу инде ниндидер бер иҗади үсеш өчен әйбәт. Аннан ярар инде мин туктап торыйм. Менә
Рәмис, нинди өмітләр белән килгәндең синең өчен әлеге съезд кайсыгы белән истә калыр? Менә бөтен кешеңдә бүген хисләр ташый, шулай бит проблемаларны күтәрергә съезд турында түгел, беренче чиратта менә бу журналистлар берлеге турында әйтер идем. Менә бу журналистлар берлеге ул безнең журналистларның да гаебе инде. Без алардан теге ничектер кул селтәп карадык. Бәлки безгә бик күп игътибар бирергә кирәк булгандыр бу оешмага. Һәр чирнең үз проблемалары, шулай бит, һәр чирнең үз чишелешләре. Менә бүген мәсәлән, нинди мәсьәләләр күтәрелергә тиеш дип исәплисез? Ерактан алганда, мин кергәндә дә мин әйттеләр, нәрсәгә ул сиңа, анда теге олы кешеләр генә, чыннан да менә бүген әйттеләр, 30 яшьтән алып, иң яше 30 яшьлек. 30 яшькә хәтле кешеләр кая? Тукай 26 яшьтә үлгән, 27, әйе. Монда 30 яшьтән әле иң яше генә санала, яшьләр кая дигән сорау туа. Шуннан да Рамис белән бер яктан килешергә дә була, теге күп очракта Союзның берникадәр теге күренми торган мизгелләре күп булды, Әмма икенче яктан караганда, менә хәзер Рим Атласовны Ратникова китеп бара бит инде, Менә минем шәхсән үземнең, әйтик, менә Алтын каләм дигән фестиваль бар, Алтын каләмгә 97 елда килгән идек. Анда Рим Атласовна балаларны, яшь журналистларны җитәкләп, бөтенесен бик күп кешене кешитте. Бүгенгә кадәр әлеге эш дәвам итә. Әлеге эш дәвам итә, ул ел саен бара, барыбер дә аңа рәхмәтле кешеләр журналистлар арасында да күп. Йөзләгән түгел, меңләгән хәзер. Әйе, һәм шуңа күрә теге һәрбер үзгәрешне карарга кирәктер инде ниндидер яңа өметләр белән. Рим Атласовнага рәхмәт. Илшат Юнусович, нишлибез? Әйдәгез дип, безгә бер журналистларга бер канатландырып җибәрүгә кирәк. Журналистларга җыелу ихтыяҗы бар. Хәтта менә анда җыелгач та, бик күп проблемалар бар. Мәсәлән, шәхси һәм дәүләти журналистлар арасында дуслык юк, менә ачыктан-ачык әйткәндә, тегеләр саный буларны сары матбугат дип, булар саныйсыз дәүләт акчасына яшисез дип. Сез әйттең син, канатландыручы кирәк дип әйттең, Радик, безгә канатландыручы кирәк. Журналистлар бер-берсен канатландырмый булып чыгамы? Безгә кемдер килеп канатландырса гына, без нәрсәдер эшли башлыйбыз булып чыгамы? Әлбәттә, бер-берсен һәрвакыт канатландырып торалар. Ике яктан да. Син бүген канатланып кайттыңмы менә? Мен бүген дөресен әйткәндә, көне буена сузыла торган бер съезд утырышы дип күз аллаган идем, ләкин ул 2 сагать ярымда бетте безнең. Бәлки теге язучылар берлеге кебегрәк утырышлар кирәк булгандыр, битка кадәр бер өлеше, рәсми өлеше, биттан соң икенче өлеше, секцияларга бүлешеп, мәсәлән, проблемалар төрле шул электрон матбугатны карарга була, әлеге дә бәягы шәхси һәм дәүләти басмаларны һәм башкаларны. Һәм тагын бер көткән әйберем бар иде, әлеге җыелышта җитәкчеләр күбрәк катнашыр иде, министрлар дәрәҗәсендәге, мәсәлән, безгә анда мәгариф министры да җитеп бетмәде кебек инде, мәдәният министры да, булар аларга да әйтер сүзе бар, журналистларның, хакимият органнары, инде менә глобаль бер проблема күтәрелде, я журналистлар тәрбияләү дигәннән, анда һич югы КФУ ректорын чакырырга мөмкин булыр иде. Гомумән алганда, әлеге съездда нинди проблемалар күтәрелде? Моның хакында сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Бүген журналистлар берлегенең 19-нчы съезды узды. Әлбәттә, барлык журналистлар да Татарстанның анда катнаша алмый, шулай да анда делегатлар булды, анда катнашкан журналистларның менә берникадәр өлеше безнең студиябызда. Күп кеше анда нинди проблемалар күтәргән белми дә калды. Әйдәгез әле берсен, беренче проблеманы карап узыйга әле. Где бы вы ни работали, чем бы вы ни занимались, в каком бы средстве массовой информации не работали, даже если будете вести свой собственный блог, работать в паблике, работать на анонимном телеграм-канале, никто не сможет вас слушать, читать, смотреть, если вы не будете профессионалами. И поэтому один из первых вопросов, который я сегодня поставил, это вопрос журналистского образования. И мы будем, естественно, я считаю, что первым шагом и нового президиума Союза журналистов должно стать соответствующее обращение в федеральные органы власти по выделению бюджетных квот на обучение журналистов в Казанском федеральном университете.
Бу әлбәттә барлык журналистлар күтәрә торган иң актуаль проблемаларның берсе, менә күбесе күтәрелә башлады. Менә кадрлар мәсьәләсе хакында Илдар абый, бүген нинди журналистларга кытлык кичерәсез? Менә мин инде бер узган тапшыруда да таянуда әйткән идем, менә яшь журналистлар килә, алар телсез. Татар телендә эшли торган журналистлар юк. Алар ниндидер менә Батулла әйткән корама телдә сөйләшәләр, бурыс теленең йогынтысы. Без алар белән җаныбыз чыга, эшли. Аларның текстларын төзәтә, менә бер текстны төргә берәр сәгать вакыт үтә. Бу бит бу производстводагы вакытны ала. Минем бит тапшыруны чыгарасым бар. Атна сайын 15-шәр кунак чакырып, әйме 2 сәгатьлек әлегә. Әле алга таба үсәргә тора. Менә шундый бер проблема белән очрашабыз. Менә бу мәсьәләдә хәл итәргә иде. Татар телен укыту. Ул гына да түгел. Менә Союзның тагын бер бурычы булсын иде, шундый әйбер дигән теләгем бар. Гамәлдәге журналистларны барыбызны да җыеп, яңадан профессорлар, галимнәр белән татарча сөйләшергә өйрәнергә иде. Менә шундый бер курслар үткәреп алырга иде. Менә безнең буын бездән яшьрәкләр өчен. Асия апа, килешәсезме? Аны син дә мин дә өйрәтә алабыз инде. Мәйе. Менә нәкъ шуның турында сүз бара да бит. Менә гомумән алганда КФУда журналистлар өчен бюджет урыннар булдыру турында да сүз күтәрелде һәм безгә вәгъдә иттеләр, ул булачак дип. Инде Фәрит Мөхәммәтшин дә әлеге сүзләрне әйткәч, без әлбәттә үзгәрешләр көтәбез. Әлеге өлкәдә Радик, сез моның белән еш очрашасызмы? Менә балалар яшьләр арасында. Булачак дип әйтмәде әлбәттә. Шулай да, ничектер өмет чаткысы уянды, шулай да. Я вас услышал, диләр. Федераль үзәккә һәм башкаларга мөрәҗәгать итәбез. Әлбәттә, менә Илдар абыйның фикере белән дә килешәм. Шул ук язма журналистика өлкәсендә дә нәкъ шундый ук проблема. Чөнки мин узган тапшыруда әйттем, тагын бер тапкыр күрсәтәләм. Бүгенге яшь буын алар менә булай итеп басарга өйрәнгән, алар каләм белән язарга өйрәнмәгән, һәм сөйләрдә өйрәнмәгән. Алар менә булай итеп кенә басарга өйрәнгән. Ул кирәкме хәзер каләм белән язарга өйрәнүче кешеләр? Элек мәсәлән каләм алмыйча хәтта теге фикер дә килә башламыйча, ки каләм аласың, синең башың эшли башлый кебегрәк иде. Хәзер компьютер алдында бөтенесе дә. Хәзер тәләпләр дә үзгәрә түгелме соң, замана үз тәләпләре? Әлбәттә, конвергент журналистлар кирәк дибез бит инде. Менә мин үзем гомер буе машинкага әйтеп торып яздым мәкаләләрне. Кулыма каләм алмадым. Мин шундый бер журналист булдым инде. Мин әйтергә теләгәнем, монда газеталарда эшләгән журналистлар менә Рамис белән без икәү генә ахыры, калганнары журнал, телевидение. Данил ул Радик эшли журналда. Гомумән хозяин ул. Менә бер русча сүз кертеп җибәрим. Төрле өлкә. Ул бөтен өлкәгә дә кертеп чыга торган. Аның кабагы да бар. Сайты да бар. Ул бөтенесен булдыра. Берәүдән дә курыкмый, аның өстендә җитәкчедә тормый. Менә әдәбиятта да, кинода да игътибар иткәнегез бармы? Журналистның имиджын инде, журналюга ул хәзер. Элек без бик дәрәҗәле журналистлар идек. Битеп атмагыз инде, Асия апа. Хәзер журналюга, аны бик ләззәтләнеп әйтәләр аны. Мин моның белән килешмим инде ансы. Килешмәсәгез кызылга Барыбер теге язучылар турында да кимсетеп әйтәләр, врачлар турында да әйтәләр. Ул кимсетеп әйткәнгә карасак, без яшәмәскә тиеш. Менә минем Илшат Аминовның менә бу сүзләре өмет уятты. Ни өчен? Чөнки ул үзе быел акча түләп студентларны укырга кертте. Шул сәбәпле мин бу проблеманы эшләр дип уйлыйм. Менә мин нәрсә әйтер идем? Менә әлегә кадәр булган берлектә, менә бернинди янда түгәрәк өстәлләр, яшьләрне укыту, шулай ук оештырып булайды, булмады. Менә без мәсәлән карасак, анда әйттеләр, президиумга без мәсәлән карасак, анда бит бер журналист юк. Шабап йөри торган журналист. Һәммәләрнең берсе дә яшьтә түгел. Иң яшь кеше анда Дмитрий Второв. Дмитрий Второв шулай ук урта буын бит инде. Ул бит инде яшь кеше түгел. Һәм тагын бер әйберне әйтәсеп килгән иде. Менә журналистларны бу юридик якларга тиешле оешма булырга тиеш. Минем фикеремчә, мәсәлән, юридик якларга тиешле. Бу оешманың съезды узган 2012 елның апрелендә соңгысы. Устав буенча 5 елдан соң узырга тиеш. Ул узмады. Менә юридик яктан алар ниндидер монда мин үземдә шундый шик туа, хокук булмады микән дип. Хакында сөйләшергә. Бүген безнең инде проблемалар борчын, инде проблемалар күтәрелергә тиеш. Әйдәгез әле тагын бер проблема хакында Фәрит Мөхәммәтшин әйтеп узды. Я тоже не воспринимаю безымянного журналиста. Не могу я с этим согласиться. Уж если ты выбрал, стал журналистом известным, уважаемым, со своим мнением, поставь под этой статьей, под этим выступлением свою фамилию. Коркма, дәрәҗәңне төшерәсең бит, уймага сонда.
Бу татар журналистикасына бик хас түгел, мен әйтеп китерим. Бу татар шулай дип уйлыйсызмы? Килешәсеңгә хас әйбер бу. Бу телеграм каналларга хас. Мен мәсәлән татар журналистлар дип әйтеп буламы соң бүгеннән юк телеграм каналларына гына дип әйтеп буламы бу көндә бәлки юк, бу шунлыкта татар яки урыс түгел, жанрга карап. Мәсәлән, мәзәк астында бу мәзәкләрне фәлән кеше туплады дип язып куймыйбыз бит. Менә Татарстан эшләрендә гомер буе мәзәкләрне Исмәгыйль Шәрәфиев урын җәннәттә булсын алып барды, әйме? Менә жанр турында. Менә мәсәлән электрон матбугат чарасында мәсәлән, әйме? Тиз генә бирү, мәсәлән, яңалыкны. Иван яздыманы, Мансур яздыманы мөһим түгел. Шулай бит. Аның хакында сүз бармый. Монда бит айрым. Хас түгел ул. Бу бик үк хас түгел дип әйтик. Сез барыгыз да килешәсезме, Радик? Сез анонимлык турында сөйләшәсез. Анонимлыкка мин каршы. Съездда да әйтелде. Анонимлыкка каршы түгелбез диделәр. Әмма анонимлыкны инде кешегә яла ягуга каршы булу, аңа каршы. Мәсәлән, мин менә исемем бар, әйме? Һәм миңа каршы кемдер нәрсәдер яза, исемсез генә. Исемсез генә барыбыз да батыр, шулай бит? Кесәдән йодрып күрсәтәбез. Кесәдән йодрып күрсәтү ул инде төрле старт позицияләре безнең бәхәстә. Мин инде караңгы шәүлә белән бәхәсләшә алмыйм, чөнки аның позициясе отышлырак миңа караганда, шулай бит инде. Данил, монда бит татарча безнең телеграм каналларда юк. Татарча телеграм каналлары юк. Татарларга бик үк хас түгел дип әйтер идем. Мин шуны гына әйтәм. Анонимлык бит син бирми дә аласың. Куймый да аласың. Бездә анда анонимлык комментарийларны әйтәсезме сез? Бу Данилга бераз гына хас. Анонимлыкмы? Сезнең комментарийларда комментарийларда аноним комментарийлар бар безнең, әмма алар модерация уза. Модерациядә бернинди әйбер юк. Һәм без иләк булырга тиеш. Асяпа, һәм бу иләктән, менә сез әйтәсез, иләк булырга тиеш, ә ул иләктән соң бөтен язасыз, сүз иреген кысасыз. Дигән бар диван экспертлары хакында сүз була. Шулай бит бөтен нәрсәгә дә үзенең тәкъди фикерен, конструктив булмаган фикерен җиткерүчеләр бар. Бар аноним үзләренең фикерләрен җиткерүчеләр, этлек эшләп ятучылар бар. Әйдәгез тагын бер фикерне ишетик, аннан дәвам итәрбез. Начинанда безнең журналистика өлкәсендә булган шундый проблемаларның берсе ул кадрлар әзерләү һәм хезмәт хаклары, социаль яклау, нәфси мәсьәләләрнең барысы да күтәрелде һәм ачыктан-ачык чыгыш ясалды. Бигрәк тә ул безнең бүген яңа сайланган журналистлар берлеге рәисе Илшат Мусович Аминовның инде программа чыгышында басым ясап әйтелде. Менә хезмәт хакы турында да әлбәттә туктап китми булмый. Моның турында шулай ук әйтелде. Әгәр дә шәһәрдә ул 20 меңләп булса, районнарда хәтта аннан да кимрәк диләр. Менә бу проблеманы ничек күтәрергә була һәм ир-ат журналистларны бу шундый хезмәт хакы белән ничек тартырга була, Фаил әфәнде? Жүләр булса килә инде. Әгәр дә аның сәләте бар икән, таланты бар икән. Менә бит әле безнең биредә дә күп журналист егетләр, Асяхан. Без икәү генә сезнең белән. Әгәр кеше дөрестән дә эшен ярата икән, ул аңа мәхәббәтле икән инде, кеше хезмәт хакын ул барбер беренче итеп алмый инде. Без бит инде шул эш белән агуланган дип әйтәм инде. Минем дә менә Асия әйтте үзе турында 30-40 елда, минем дә 20 елдан артта име. Аннан соң бит инде Илдар әфәнде дә, монда башкалар да име. Без дә бит интик тормыйбыз. Башка өлкәләрдә дә үзебезне сынап карыйбыз. Шул сәнгатьнең башка өлкәләрдә бар бит инде. Алмазар Хамзаның бик әйбәт сүзе бар. Филармониядә эшләр өчен бит каядыр акча эшләргә кирәк дип көлдерә иде ул. Менә шуның кебек мәдәният белән телевидение һәм медиа пространство ул һәр вакыт менә шулай койрыктарак булды. Аларга беркайчан да игътибар булмады. Ул мәсьәләдә дип әйтәсем килә. Нишлисең инде, менә фанатлар эшли. Алар шул эшне ярата, алар халыкка хезмәт итә, халык аларны ярата. Менә шуңа сөенеп, шуңа кинәнеп эшлиләр инде. Сез җәмәгать газета журналистын аңламыйсыз. Телевидение теләсендә бу вакытыгыз күп сезнең. Әйтик, мин ватаным Татарстанда. Мин әйтмәсәм, бу вакыт күп дип асыяпа. Бүлекмәләре иртән студиягә андый кешеләр җыелмады дигән буласы. 9-га эшкә киләм, көне буе эш урында булам. Сәгать 6-да шарага китәм, я Камал театрына, я башка җирле. Кайткач мин аны язам, иртән 9-га килгәндә мин инде язып алып килгән булырга тиеш. Бу профессионаллеккә дә күпмедер дәрәҗәдә бәйле. Билгеле, менә бу союзда эшләргә тиеш инде, теге лобби булырга тиеш хезмәт хакы буенча. Шул ук вакытта мин әйтер идем, мәсәлән, безнең шәхси матбугат бар, әйме? Менә сез игътибар иткәнсез шәхс, менә бу шәхси газеталар бар. Менә сез игътибар итеп карагыз, аннан журналистлар китәме? Аннан журналистлар китми. Ә ул бит нәрсәнендер күрсәткече, менә мин әйтмәс идем, аларда бик начар хезмәт хакы түлиләр дип. Бу өлкә буенча дип әйтик инде. Теге нефтяниклар белән чагыштырып торганда тагын нәрсәгә китерә, әйме? Менә русларда шундый сүз бар, әйме? Бик еш очрый сүз, у журналистики женское лицо диләр хәзер. Хатын-кыз күбрәк. Ни өчен шулай? Чөнки хатын-кыз фәлән соңга әле
тормыш итә ала, ире нирәк булса, байрак булса, хәлдәрәк эштә. Ирләргә инде журналистикада ирләр инде рус әйтмеше не могут себе позволить. Менә Илдар абый ни өчен журналистикада да, менә журналистикада һәрбер журфакның һәрбер елында 1, 2, 3, 4 инде бик күп. Без 7 идек, безгә шаккаталар иде. 7 егет группада. Гадәттә 1, 2. Ни өчен шулай? Чөнки алдан ук күрәләр, журналистика хатын-кыз. Һәм шуңа да менә егетләр күбрәк рус әйтмеше пробивация итәләр. Хатын-кыз арасыннан егетне алып куялар. Хәтта журфакка кергәндә дә миңа әйттеләр: син егет, син алалар инде. Барбер алалар. Син егет булганың өчен генә дә." Мин шаккатып калган идем ул вакытта, Һәм менә хәзер дә шулай. Мәсәлән, берәр газетада әйтик, менә 8 хатын-кыз һәм 1 ир-ат эшли икән. Кемне баш мөхәррир итеп куячаклар? Иратны куячаклар. Чөнки ул тикерәк ялына китми. Бөтен материал һәм бөтен атмосфера, бөтен мөхит газетада. Моннан соң иратлар ябырылып килергә мөмкин. Хәтта менә ТНВда да реклама әйләнә. Ират журналист эзлибез дип. Журналист эзлибез генә димәгән, ират хәбәрче эзлибез дигәннәр бит. Бар андый проблема. Журналистлар берлеге алдында журналистикада этик үсеш юлларын билгеләү, нәрсә рөхсәт, нәрсә тыелган билгеләү бурычы торганын шулай әйтеп узды Илшат Юнус Әминов. Татарстан укучылары, тыңлаучылары, тамашачыларының ышанычлы мәгълүмат чараларына гына хөрмәт белән карауларын белдерде. Потенциал зур дип саныйм диде ул. Без Татарстан журналистикасының матур агачын үстерербез дип уйлыйм диде. Радик, менә этик үсеш юллары дигәндә нәрсә күз алдыңда тотасың сен? Бүген ул ни дәрәҗәдә? Әлеге сүзләрне ул әлбәттә шул телеграм каналларга бәйле әйтте инде. Анда ул каналларда шуннан да яшерен аноним булгач, анда бөтенесе теге рөхсәт ителә. Этика дигән әйбер анда бөтенләй юк. Шуңа бәйле рәвешле. Инде безнең традицион матбугатка килгәндә анда инде этикасыз булмый. Менә теләктәшлек турында әйтеп узмадык. Ничендер эчке эшләрдә медиклар арасында шул кадәр солидарлык, шундый теләктәшлек бар. Ничен Илдар абый журналистлар арасында ул дәрәҗәдә түгел дип исәпләйсез? Чөнки иҗади профессия бик дөрес әйтә, менә Расул Әкилҗан. Конкуренция да бардыр. Аннары менә театр дөньясында да шул уктыр дип уйлыйм инде мин, ишеткәнем бар, хәтта сәхнәдә уйнаган вакытта, "Син менә монда сфальшивила, а ты вот не так спела" дип менә бигән вакытта ук шулай кулакка әйтүче кешеләр бар дип шаклар каткан идем. Бездә дә журналистика өлкәсендә дә шулайдыр дип уйлыйм. Ләкин без инде андый булмаска тырышабыз. Менә бигрәк тә яшьләргә ярдәм кулы сузырга, чөнки аларның да яшисе бар, аларның да гаиләсе бар. Инде менә арып биткән буласың. Әйдә шул текстны укы әле, әйдә менә моны карап бир әле дигәндә инде баш тартмыйбыз. Менә бу безнең теге шәхси матбугат чаралары, алар ничектер менә аерылып калдылар. Менә минем шундый бер өметем бар, хыялым инде. Аларны да шушы бер журналистлар бер өлкәгә килсен иде дип менә аны җыярга тырышып та карадылар. Инде шундый омтылышлар да булды. Менә бу берлек аны җыя алыр иде. Шәхси матбугатта эшләүчеләрне һәм дәүләт матбугатында эшләүчеләрне һәм тагын мин бер әйтер идем. Татарстан нәрсә дип әйтә? Монса аерып тапшыру темасы. Асия апа, журналистлар берлегенең киләчәге якты булуда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш сезнең фикергезчә? Кыска гына вакытыбыз зур. Менә яңа җитәкче килде, аның үз проектлары бардыр дип уйлыйм, булырга тиеш ул. Яңа җитәкче, яңа сулыш бит инде ул. Үзенчә күрү, бәлки аның инде күңелендә йөргән планнары бардыр. Шуларның хәзер тормышка ашканын көтәбез. Һәм уңышлар теләп, бүген саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.